Сания, Соня. Менәләр бөтенсе дә юк инде хәзер. Флюра Идиатуллина Казан дары заводында абыйсы һәм эш сеңлесе белән 40 ел эшләгән. Предприятиегә сугыш беткән елны киләләр. Ул чакта монда эшләүчеләрнең күбесе хатын-кызлар һәм балалар була. Чөнки 2000 артык эшче 40 елларда фронтка китә. Как авылдан килгән килеш кірдік монда, шуннан чыктылар да инде пенсияга. Все. Авыр эшләсәләр дә тырыша эшләделәр. Макарон кебек сузылып, шәдри аны кисеп алалары еді, стәлгә, киптергә салалары. А киптергә аны станокка кертеп җибәрәләр, турыйлар порошинкаларга. Шуны заправляйтәләр инде. Гильза всякие. Хатын-кызлар капчык дары күтәреп ташый. Сугыш елларында завод катюшалар өчен снарядлар җитештерә башлый. Шулай ук монда фронт өчен зенит, гаубица һәм диңгез артиллериясе җайланмалары өчен зарядлар ясалган. 4 елда завод 100 000 тоннадан артык дары җитештерә. Люди не выходили с завода. Кешеләр заводтан чыкмый иде, паёкларын да монда гына ашыйлар иде. Шуңа бу кешеләрне өчен ватанпәрвәр дип атап була. Алар да ватанны саклау өчен үз көчләрен фронттагылардан ким куймады. Тылдагы фидакар хезмәте өчен Казан дары заводы Бөек Ватан сугышының 1-нче дәрәҗәдәге ордены белән бүләкләнгән. Завод эшчеләре сменадан соң госпитальгә барып табибларга ярдәм итәргә дә өлгергән. 1-2 сәгать йоклаганнан соң тагын эш урыннарына басалар. Әлеге аларның хезмәте бик кирәкле. Мәсәлән, Любовь Солнцеваның подвигына әйтсәк тә, ул 6 абысы фронтка киткән өчен 6 норма сдавать итә. Ул шуның хәтлек, ул әле бер генә случай. Безнең һәрбер эшче ул көннәрне героизм ясыйм дип эшләмәгән, ул шулай кирәк дип эшләгән. Показывали, где мели для судов и курс. Казанның электротехника заводы сугыш елларында совет суднолары өчен җайланмалар һәм дошман авиациясенә каршы көрәшү өчен махсус системалар җитештергән. Бу предприятиене безгә Ленинградтан күчергән булганнар. Казанда яңадан корганнар дисәк тә була. Алар безнең зенитчыларга автоматлашкан тезәү җайланмасы ясап бирә. Вот эти приборы, вот ПАЗО-3, это новая разработка наша. Әлеге җайланманы үзебезнең белгечләр уйлап тапкан. Үз заманы өчен ул компьютерга тең була. Очкычның үзенә түгел, аның кая таба хәрәкәт иткәнен алдан белеп төзәргә кирәк. Огонь ведется не непосредственно по самолету же. Он ведется на опережение. Бу завод белән Казанга Ленинградтан 200 белгеч күченгән. Шулай ук республика халкында катлаулы җайланмалар ясарга өйрәтәләр. Один из таких ветеранов это Хафизов Набиулла. Шундый ветераннарның берсе Нәбиулла Хафизов иде. Ул заводка 14 яшендә килгән. Безгә сөйли иде, яшүсмерләр ул вакытта 3 смен эшләгән. Үзләре игә кайтырга теләмәгән, цехта гына йоклаганнар. Бу гадәти хәл саналган. Продолжали уже работать в свою смену. Это было обыденным. Булар барысы да Бөек Ватан сугышында җиңүгә Татарстан халкы үзеннән керткән хезмәт. 2020 елда Казан хезмәт батырлыгы шәһәре исеменә лаек булды. Быел исә Рөстәм Миңнеханов хезмәт батырлыгы предприятиесе дигән яңа бүләк булдыру турында карарны имзалады. Рания Абдрахманова, Дмитрий Аренин, Ленар Хуҗахметов, Яңа гасыр каналы.